Казанда үз җиремдә үз телем китабы тәкъдим ителде. Татар зыялылары җыелган чарада сөйләшеп быел буласы халык санын алу мәсьәләләре татар кешесенең үзаңы турында барды. Китапны Мәскәү татарлар штабы һәм Аксу продюсерлык үзәге чыгарган. Очрашуга Татарстанда чыга торган басмаларның мөхәррирләре, галимнәр, шагыйрьләр, музей, театр һәм иҗади берләшмә җитәкчеләре, фән докторлары җыелды. Мәскәү татар штабы җитәкчесе Рөстәм Ямалиев бу басманы татар халкының үсеш стратегиясенең аерым том итеп җыеп булуында ассызыклады. Монда бик иманлы, бик рухлы кешеләрне без җыйдык. Монда яшьләр дә бар. Bütün возрастлар бар монда. Bütün профессиялар, академиклар, профессорлар и бик анда берничә шундый бар чыгыш татар укытучылары бар. Философлары бар. Яшьләр монда язганнар. Әлеге басма bütün дөньяда сибелеп яшәүче татарлар өчен маршрут картасы. Якын арада татарлар яшәгән 20 шәһәрдә китапны тәкъдим итү кичәләре уздырырга ниятлиләр. Халык саны алу ел вакытында һәркем үз өлешен кертергә тиеш дип уйлыйм, чөнки ул халкыбыз өчен, гомумән безнең өчен генә түгел, бүтән милләтләр өчен дә зур сынау. Бу проект менә шушы безнең халкыбызга безнең әкелләребез битендә халкыбызга мөрәҗәгать юлламалар булган. Шулар бөтенесен туплап, без җыентыгы итеп, милләтнең үз аңын үстерү, үз халкың белән горурлану һәм әлбәттә тел байлыгын арттыру. Китап итү теге аудио һәм видео рәвешендә биргәндә тәэсире дә көчлерәктер һәм иң мөһиме аны бөтен дөньяга чәчелгән татарларга җиткереп була. Китап авторларының берсе Рабит Батулла аның эчтәлеген югары бәяләде. Татарның бит аның меңнән артык шагыйре генә бар. Нәкисәнбәт әйтүе буенча 2225 ел дәвамындагы тарихта 1200 шагыйр бар. Татарлар бар өлкәдә дә югары потенциалга ия халык булып санала. Чынлыкта, иҗатта, фәндә һәм мәдәнияттә үз илләренең шикләрен узган кешеләрне халыкның йөзе дип санау урынлы булар. Киләчәк буыннарның да данлыклы Нуриев, Тукай булырга тиеш. Ә иң мөһиме татарлар турында бөтен дөньяга таныта белүдә кирәк бит әле. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.